Яңалыклар чыгарылышы өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Туберкулезга каршы диспансерда капиталь ремонтның яртысыннан артыгы төгәлләнгән. Танымаслык булып үзгәргән яңа бинаны Римма Әхмәтова күреп кайтты. Пенсионерлар союзының шаллы бүлеге 300 мең сум күләмендә президент грантын җиңде. Акчаларны нәрсәгә тутачаклар, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Корабль модельләре ясау буенча шалда шәһәр күләм ярышлар үткәреләчәк. Ул кайда һәм кайчан оештырыла, бу хакта тулырак Ләйсән Ханова белде. Туберкулезга каршы көрәш диспансерында капиталь ремонтның беренче этабы төгәлләнде. Хәзер пациентларны өр-яңа кабинетларда кабул итәләр. Бинага керү белән үзгәрешләр күзгә ташлана. Холл зурайган, ял итү урыннары яңа регистратура ясалган. Бер сүз белән әйткәндә, зурлар поликлиникасын танырлык түгел. Ремонтның алдагы этабында тагын ниләр эшләнәчәк, хәбәрчебезгә сүз бирәбез. Тубдиспансер поликлиникасында барысы да яңа. Идән, түшәм, стеналар, тәрәзәләр, су һәм җылылык системалары. Кабинетлар хәзер элеккедән зуррак. Аларның һәр кайсында вентиляция эшли. Бу мондый төрдәге учреждение өчен бик мөһим. Элек кабинетларда пациентларның амбулатор карталары күп урын алып тора иде. Хәзер аларны картотека бүлмәсенә чыгарганнар. Шундый әйбәт, яхшы ремонт ясадылар. Җылы, якты, эшкә киләсе килеп тора. Шундый рәхәт. Зурлар поликлиникасында төп ремонт эшләре төгәлләнгән. Алдагы этап балалар поликлиникасы. Реконструкция вакытында бәләкәй пациентларны ремонт ясалган икенче этажда кабул итәчәкләр. Барлык эшләр төгәлләнгәннән соң бинада 5 терминал була. Һәрбер төркем пациентлар аерым ишектән кереп йөрәячәк. Детишки у нас не будут пересекаться ни со взрослыми, ни с больными. Взрослое население, то, которое будет к нам приходить, здоровое, и те, которые находятся у нас на учете, это с хроническим заболеванием, они тоже у нас на сегодняшний день не будут пересекаться. Медицина җиһазларда яңартыла. Яңалыкларның берсе интернет-видеотрансляция. Ул табибка авыруны караганда кабинеттан торып, Казан белгечләр белән киңәшләшү мөмкинлеге бирәчәк. Тагын бер яңалык көтелә. Чаллы тубдиспансеры базасында туберкулезның авыр формаларын дәвалау өчен Кама-Аръягы төбәгара үзәге ачарга ниятлиләр. Капремонтның дәвамына килгәндә, киләсе елга 3-4 катларда урнашкан стационар яңартылачак. Шулай ук территорияны төзекләндерү, машина кую урыны ясау күздә тотыла. Ремонт барышында тубдиспансер гадәти режимда эшли. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Алдагы мәгълүматыбыз машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр игътибарына иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр Сөембикә һәм Хәсән Туфан проспектлары чатында светофор эшләмәячәк. Бу юлларны төзекләндерү белән бәйле. Шәһәрдәшләрдән игътибарлы булу сорала. Хәрәкәт иткәндә юл билгеләре өстенлекле булачак. Пенсионерлар берлегенең шаллы бүлекчәсе 300 мең сум күләмендә грант тотты. Әлеге акчаны Скандинавия йөрешен үстерүгә юнәлтергә уйлыйлар. Бүген шәһәрнең 3 районында әлеге спорт белән шөгыльләнүче төркемнәр бар. Гүзәл Габдуллина пенсионерлар белән очрашып, сәламәт яшәү серләрен белеп кайтты. Валентина Сурова төркемдә иң өлкәне, ул һава торышының көйсезлегенә карамастан, көн сайын Скандинавия таяклары белән йөри. Авырып ятарга вакыт та юк, дип шаярта 91 яшьлек пенсионер. 14 декабря прошлого года исполнилось 90 лет. Сейчас идет 91 год. Сейчас мы ходим с Валентиной Андреевной Рукиной. Выходим в 6 часов, обходим 2 круга вокруг посадки и идем домой. Последний раз вот смерили давление. 130/80 было. Лидия Хамадиеваны Комсомол районында шөгыльләнә торган төркемдә тренер итеп билгеләгәннәр. Ул Скандинавия таяклары белән йөрү кагыйдәләрен мөстәкыйль өйрәнгән. Чаллыда беренчеләрдән булып бу спорт төры белән шөгыльләнә башлаган. Сама обучилась, у меня дочь имеет сертификаты по этому делу. Вот она мне палки дарила уже много-много лет назад. Она у меня живет в Германии, а там вообще уже очень давно, практически 20 лет назад, как началась, ну, в принципе, запатентована была вот эта скандинавская ходьба, особенно Европа, особенно Германия, очень сильно дали вот на это дело. Я уже много-много лет, еще здесь у нас ни у кого практически не было. И, естественно, когда я выходила с палками, со всех сторон шутки сыпались, что лыжи потеряла и так далее. Спорт белән шөгыльләнү көч һәм дәрт бирә, ди пенсионерлар. Ныклы сәламәтлек, актив яшәү рәвеше алып барырга мөмкинлек бирә. Яз көне пенсионерлар берлеге бушлай прокат пунктлары оештырырга планлаштыра. Моңа 300 мең сум грант акчасы тотылачак. Скандинавская ходьба объединяет людей пожилого возраста тем, что она доступна пенсионерам, и палки, которые мы купим на свой выигранный грант, будут большим дополнением и подспорьем, так как мы будем их давать на прокат. Обучим мы, начиная с весны,
200 человек. Килесе жейде Шалыда Скандинавия йөреше буенча зур фестиваль оештырырга ниятлиләр. Анда бөтен республиканың пенсионерларны чакырырга телиләр. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 30 октябрьдән Тантаналар сарайында ир белән хатын мәктәбе эшли башлый. Дәресләрне гаилә психологлары алып барачак. Алар яшь парларны аралашырга һәм үзара конфликтларны хәл итәргә өйрәтәчәк. Күнекмәләр һәр сишәмбе 18 сагать 30 минутта үткәрелә. Анда парлап килергә кирәк. Ир белән хатын мәктәбенең төп бурычы гаиләләрне ныгыту, низаклар аркасында аерылышуларга юл куймау. Шимбе көнне Чаллыда яшь техниклар ярышы була. Анда балалар көймә һәм корабльләр модельләре ясау буенча осталыкларын сынаячак. Ярышны техник иҗат үзәге оештыра. Хәзер укучылар чарага әзерлек, анда катнашу өчен үз модельләрен ясау белән мәшгуль. Аларны бу шөгыль барышында хәбәрчебез Ләйсән Ханова күреп кайтты. Бу малайларның һәрберсе күңеленнән җиңүгә өметләнә. Бүген алар ярышта катнашу өчен модельләр әзерләү белән мәшгуль. Алар осталыкка балалар техник иҗат үзәгендә өйрәнә. Миңа монда бик ошый. Без ясыйбыз лодкаларны резина моторда и чертежлар чертим. Монда бигрәк әйбәт. Көймәләр ясау юнәлеше буенча техник иҗат үзәгендә 60 бала шөгыльләнә. Педагоглар әйтүенчә, бирдә алган күнекмәләр аларга зур үскәчтә кирәк булачак. Әйтик, алар үтүк ремонтлай ала, розетканы төзәтә белә дигән сүз. Ярыш исә бу атнада шимбә көнне узачак. Анда бала үзе ясаган модель белән катнаша. Две номинации проведения соревнований. Это от линии старта попасть в ворота, заработать наибольшее количество очков, и от линии старта пройти с наименьшим временем данную дистанцию. Прохождение дистанции 5 метров – это где-то в районе 5 секунд. Менә бу узган ел Татарстан буенча чемпион булган модель. Һәм аны дөрес итеп судан төгәл итеп җибәрү бик мөһим. Һәм моның өчен укытучылар әйтүенчә, бик күп күнекмәләр кирәк. Мин аны күнекмәләрсез генә җибәреп карыйм. Әлбәттә, модель тигез генә бармады. Әмма балалар моңа җитди әзерләнгән. Яшь техниклар осталыгын күзәтергә техник иҗат үзәгендә теләге булган һәркем килә ала. Ярыш 27 октябрьдә сәгать 9-да башлана. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шәһәрдәшебез танылган язучы Факил Сафин Абдулла Алиш исемендәге премияга лаек булды. Әлеге бүлек Татарстан мәдәният министрлыгы һәм язучылар берлеге тарафыннан әдипләргә балалар әдәбиятына керткән өлешләрен истә тотып, инде 25 ел дәвамында тапшырылып килә. Мәртәбәле премияга быел 7 кеше дәгъва итте. Нәтиҗәдә Кирпенең шәһәргә сәяхәте китабы өчен бүлеккә Факил Сафин лаек дип табылды. Язучының 1976 елдан бирле әдәби түгәрәкләр алып баруы балалар матбугатын оештыруга һәм аны саклауга керткән саллы өлеше дә эзсез калмады. Иҗат дәверендә шактый премияләргә ия булуга карамастан, язучы өчен бу бүләк аеруча кадерле. Бусы минем өчен аерым бер үзенчәлекле. Чөнки минем әйткәнемчә 45 ел дәвамында балалар белән төрле түгәрәкләр оештыру, матбугатында эшләү, алар өчен әсәрләр иҗат итү бөтенесе бергә искә алынды. Һәм миңа ниндидер бер йомлак булды. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пора утепляться. Шубы, дубленки, головные уборы. Отличное качество и разумные цены. Мир меха в выставочном центре Экспокама. С 23 по 28 октября. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей. Зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б. Спешите! Только 4 дня в магазине «Светофор» перед Бровецким мостом. Очень выгодная цена. Мясо свинины на кости всего за 178,90. «Светофор».